İki jырчы бергә очрашса сандугачтай сайраша, ике блондинка тәмле көрәшкә килсә, менә хәзер була тамаша. Сәлам дуслар, эфирда тәмле көрәш тапшыру һәм инде аңлавыгызча бездә бүген кунакта эстрадабызның популяр җырчылары. Ике блондинка, уртак яклары да бар, ике бала, аналары икесе дә. Һәр вакыт шулай матур елмаеп торалар. Миннән сул якта, сул якта Ләйсән Гимаева Мөслимская монда алкышлар гадәттә. Сәлам. Сәлам әле бүген күрешкән юк, синең белән. Бик матур бүләкләрдә алып килгәнсең миңа. Исәнмесез телевизор караучылар, мин тәмле көрәш тапшыруына менә үзем ясаган чәчәкләрдән шундый букет ясап, сезгә бүләк алып килдем. Шулаймыни. Рәхмәт. Күптән көткән икесене, күптән көткән идек. Рәхмәт. Күптән көткән икесене безнең инде менә шул аш су бүлмәсендә тәмле көрәштә. Исләре. Юк, чөнки ул япон глинасыннан, япон балчыгыннан ясалган. Шулаймы? Чәчәкләр дә бөтенесе японский булып чыга инде. Японский. Мөслимская японский букет. Рәхмәт, Ләйсән, бик зур рәхмәт. Без моны бик матур урынга куярбыз. Шәт, иншалла, мин моны ягып кайтмамын инде. Монда калдырмын. Үзенә алып кайт. Һәм инде мин зур рәхмәт. Һәм инде миннән уң якта инде икенче блондинкабыз Ләйсән Гимаеваның көндәше бүгенгә. Ул кухняда инде. Ландыш Нигъмәтҗанова, шулай кул чабырга кирәк. Ландыш, сәлам. Сәлам, Булат. Күреп, Телевизор караучылар. Без аны синнән камерага карап сөйләшик. Күреп торам, синең чәчәкләрең юк. Минем чәчәкләрем юк. Мин чәчәкләр ясый алмадым инде, Ләйсән шикелле вакыты булды. Японский. Так. Менә Булат, сиңа бит кунаклар бик күп килә. Ой, ул кунаклар, мин сиңа әйтим. Менә шундый чәй наборы дип. Японскиймы? Юк, японский түгел. Машалла. Татарский. Менә шул чашкалардан чәй эчертерсең. Шул чынаяклардан, тәлинкәләрдән. Әгәр дә чәй алып килсәләр, эчертермен мин сезне. Ландыш чынаяклар дип җитербез аны, яме? Ярар. Бик зур рәхмәт, Ландыш. Инде әйбәт тагынсы безгә шулай бүләккә. Зур рәхмәт, кызлар. Зур рәхмәт. Инде тәмле көрәшне башлап җибәрәбез. Кызлар, тапшырубызның шарты буенча сез бирелгән ингредиентлардан аерым бер вакыт эчендә мин күреп торам, кулларыгызда сәгатьләр бар. Сәгать буенча нәрсәләр күнекән бит нәрсәләр. Нәрсәдер әзерләргә тиеш, хәстәрләргә. Ингредиентлардан инде бүген продуктлардан, ризыклардан бәрәңге, суган, гөмбә, ит, ныгыт пырчагы, фасоль дибез аны. Һәм краб булды. Һәм сыр да бар икән. Кем нәрсә әзерләп куйсагыз беренче? Ландыш, синнән башлыйк, әйдә. Нәрсә әзерлисең, нәрсә хәстәрлисең? Нәрсә белән безне бүген шаккаттырасың? Булаттан әле пәрәмәч ясарга. Пәрәмәч. Ничек уйлыйсың? Пәрәмәч күптән пешергәннәр юк. Бездә бит пешергәннәр юк кебек әле миңа калса. Һәм Салат? берәр төрле салат. Салат инде монда табарсың сен ясаргаймы? Табармын. Ингредиентлар бар. Димәк, пәрәмәчкә сиңа кирәк булачак инде он, шулай бит, хамыр ясыйсың. Он, ит. Фарш ясый алсак? Булачак. Ит тартышын шарап, ит тартыш бар, суган бар, барысы да бар. Барысы бар. Ләйсән Гимаева. Миндә Сез нәрсә белән мине шаккаттырасыз бүгенге иртәдә? Миндә камыр ризыгы пешерәм. Үзебезнең якларда гына пешерелә торган бәрәңге тәкәсе дигән бик тәмле камыр ризыгы пешермәкче булам. Моның өчен безгә камыр кирәк. Камыр ясар өчен инде Он кирәк, йомырка кирәк, башкасы кирәк. Һәм бәрәңге, суган, менә әнис орлыклары кирәк. Һәм бер тәкә боты. Дип уйлый күрмәгез. Бәрәңге тәкәсендә тәкә боты булмый. Юк, анда юк. Ләкин теге анекдотны мин пешерәм, ясый башлагач сөйләрсез. Киләргә кирәк. Ну, мин сезләргә яратам бәрәңге тәкәсе турында чик алданганымны Мөслим якларына барып, яхшы, аңа бераздан санап пешерәбез. Фасольдан инде без фасольдан, гөмбәдән һәм иттән итне пешерергә куярбыз да салат ясарбыз. Итле салат. Яхшы, аңлашылды. Итле салат һәм бәрәңге тәкәсе ашыйсы бар бүген. Тәкәсез генә. Инде сезгә ярдәм итәчәк бу эштә безнең тапшырубызның генераль спонсоры Кукмара Металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Герман технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны интернет кибет аша да алырга мөмкин. Ягъни интернеттан заказ бирәсез дә, шалт икенче көнне йөзә килеп кундыралар таба белән. Шаяртам, әлбәттә, инде кызлар әйдәгез монда карап торып эш бармый. Монда эшләргә кирәк, эш башларга кирәк, кем нәрсәдән башлый, әйтегез миңа. Иң беренче камыр ясарга кирәк. Камыр ясарга кирәк. Камыр ясар өчен Он кирәк. Сездә камырда он белән ясыйлармы? Юк, бездә Юкмы? Бездә так савытларны башталар, димме? Кызлар, инде булса ярдәм кирәк булса, яисә инде нәрсәдер анда йомырка, туз, башлар кирәк булса сорарсыз. Дүрт йомырка. Дүрт йомырка кирәк һәм Сөт кирәк. Сөт.
Süt, yumurta, su, may, Mayonez. koymak, mayonez. Bütün Hem çıkarılan un narsa gerek. var. Нәрсе бар бітнесінде шығарам. Шығармыш Bunda бұл мейінді. birisi de yok. Yaxşı, anlaşıldı. Енді sütler, yumurtalar, ыннар мен сізге бердім. Я ландыш, мен адикте қызық. Тәке қамырын ішіп басқандан көргенім бар менің. Сен көрсет әлі өзің ішіп қамыр басасың мұнда. Ниндирек ингредиенттар қолданып іші керек болады теге. Ландыш пәрәмәштерінің ингредиенті, қамырының ингредиенті. Bu peremeşni bulat, bu peremeşni Amerika'da yazıyorlar. Oo! Bik motor hem bik temli bula. Evet. Karap turğuz әлі. Лейсем қарап тұрашылы, ғайы иленіп тұра. Leysen bile o. Leysen bile. Мен ланышның пәрәмәчләрендә, бәлешендә ашаган бар. Солай ма? Бик тәмле. İşte mengine barmadım iken менен да. Bulatın da barğanı бар ғой. Килгәне бар анда. Хәтерләрлек дәрәҗәдә түгелем. Шаяртам, әйдә. Bir Шуннан. yumurta saldık, Так. bir stakan süt Сеп. saldık. Ләйсәнең монда ите китте шул вакытта ите Әйе, гәләм, итне куеп ите пешә җибәрдек. башлады. Ит пешә. Шул вакытта безнең монда йомыркалар да пешә. Эш йомырка пешерергә куйдык. Şey Evet. kaşığı şeker, Бер чәй кашыгы шикәр, шуннан. tuz, yarım şey kaşığı. Яңа бу рецептны Америкадан Әдилә өйрәттем әллә. Edile'nin en iyisi, Edile. Onlar İsmi? birisi birga. Rıkı apa. Рөхи апа. Так, Рөхи Сода апа салабыз. Америкадан. Selam. Әйе. Сода. Soda salabız. Шуннан. Нәрсә конжак? Dürtten bir ülüşün Әйе. şey kaşığı. Soda saldık. Я шунсы кызык теге, аны да булачак микән инде моның? Син Аны да булачак. Бераз гына камырны басатыршылай, эшсез тырма безгә карап безнең дә эш барат шуннан. Zur kaşık bilen bir üç kaşık Мин карады бер кызыклы may ни salabız. камыр күргәч инде, камыр күргәч сөресенкеләр мин менә беләм Ләйсән турында бер кызыклы факт. Нинди юк? Әйтергә ярый микән ул турыда юк микән дип әйе. Ләйсән бала чагында әбисе ши камыр ашаткан. Дөрес. Үзеңгә пишкән камыр түгел, ул ши камыр ашап үскән бала ул. Дрожжи Мондый камыр чакта әле ул. әй әле ул Дрожжи шүпрәле камыр. Һәм шуңа күрә бала чагында Ләйсән үзе дә теге әкияттәге йомры күмәчкә охшашлыган. Оны хәтле Яракмы? түгел инде. Юк менә. Ул хәтле йомры күмәчләргә ашарлык түгел инде. Мен кабырдысына хәзергән Азыр, шәкер ашап әзмәнә. ашатып карам итем, мен ашап карам итем, ашамыйм. Арттырып Ашый җибәрәсең. аласыңмы ши камырны? Юк, хәзер ашый алмыйм. Менә мин әйтәм кая нәрсә эшләгән. Мин камырын бастым. Хәзер Так. камырдан менә шушындый. Син камырны әйтеп кит, тизгенә кыскача гына. Синекендә инде минде Камырын айырмалы ягы бар. Америка камырыннан. төші камыр, Әйе. bir йомырка салдым. Шүпрәсез инде. Әйе, bir стакан сөт, bir стакан су, Әйе. сыйык май салдым. Тагын салдым коймак. Тагын салдым коймак һәм туз да un бетте. Ул да яхшы. Син инде хәзер теге тәкә эшен әзерли башлыйсың. Әйе, мин аерым бер формаларга нитеп инде Киреп, кисеп, менә шундый бәләкәй генә ниләр ясыйм инде мин. Кисәкләрне җәям. Кисәкләрне җәясың. Әйе. Я, безнең монда ын булды. Синең менә шундый кызык факт сөрсем килә. Син камыр ашыйдың бала чагында, юкмы? Ашыдырым. А? Bütün Şi kızı kamır aşıdırım mı? orayı. Şi kamır, конечно. Яңа кем ашатады ул ши камыр. Özüm aşıdırım. En iyi kamır basqanda. Яхшы, әншә яшьтә иң беренче менә камыр ризыгы пешердең һәм инде ризык булды ул. Biz bala şaqta tort pişiredirик. Теге Қазір бит тортлар. Әйе, тортны бездә Медовый пешерәлек. дигәнме? О, менә ул. Әйе, баллы тортлар пешерәлек. Аннары черепашка деген бар ие бугай. Ташбака. Яле, Сметана Без- белән. Мин пешерәдерим негритенок дигән торт. Онда Бар идеме? Негритенок. Бу негритенок Какао белән, әйме? Бу бик авыр иде. Юк, карлыган бар инесе белән Ha, пешерәлек. Аның негритеногы да Африка негритеногы булмаган. Ярый инде теге миштән Кырым алып ясамагач. Бу Инде мин хәзер нишләп ясамыйсың син анда? Мишле Хәзер вакытларда нишләп яшәмәдем. ясамыйсың син анда тортларны? Ишетәсең мине? Хәзер алар Мин бар. мишле вакытларда яшәмәдем бит. Шулаймы ни? Без Без бар инде. үскәндә мишләр юк иде. Ни бәхетле бала чак булган сезнең, а? Ләйсән радикторны. Так. Я. Менә бу камыр бик онлы да булмаска тиеш. Әйе. Һәм кулга да бик ябышмаска тиеш. Ну бу әле күреп торам, бак Бик әлегә онлы булса, ябыша. Әлегә ябыша, ләкин Аның күбрәк тындырсаң, onun күбрәк тындырсаң, булат әйтмешләй. ярар тындырсаң булсын инде. Матур иттереп бүгеп булмый. Я, безнең монда инде эш кызганнан бераз кыза башлады дип әйтсәк тә була. Ләйсән инде бәрәңге тәкәсенең асылын хәзер сөйләп узачак безгә. Я, әйт инде тәкә эшендә
Менә мин инде камырымны әзерләдем һәм камырны кисәкләргә бүлеп куйдым да. Хәзер миңа кирәк бәрәңге. Ну, менә бу бәрәңге миңа әзрәк. Ландышка кирәк булмаса, берничәсен мин алырга ярыймы синнән? Ландыш, сиңа бәрәңге кирәк буламы бүген? Юк, суганы белән Юк, суганы, суганы суганым җитә. Ал бәрәңгеләрен. Менә шушы бәрәңгеләрне турыйм. Турарга кирәк эш пишмакка тураган кебек. Шулай бит, шунда әйтеп узыйк әле. Я мин теге кыйсан. Шакмаклап турыйм инде. Бәрәңге ансы кирәк булса аңлыйм. Баграк итеп. Әйе, бәрәңге кыйсасын синем алыйсың. Тукта, ишенә нәрсәләр салганыма әйтим инде мин. Бәрәңгене турыйм да. Аңа суган салам, турап. Әнис ырлыклары салам һәм укроп салам. Менә шуны булгатам да тузлап бурышлап, җәеп камырымны шуның эченә салам да, биреп мишкә тыгып куябыз да. Пешкәчтен инде аннан соң мой салабыз, сыйк мой салып, шулай итеп ашыйбыз. Ак май инде. Ак май салабыз. Ак май булачак. Менә шундый булачак тәкә. Әйе. Булат Мин- миңа. Әйе. Силә дип баштайсың син. Юк, миңа ит чыгарырга кирәк, синең эшең юк. Эшең юк. Бугай. Эшем минем бар, ул күренә юк кебек. Шулаймы? Әйе. Безнең ит тартыш бар ансы. Аллага шөкер, хәзер чыгарачакмын мин. Менә шул мин ясаган камырдан 1.25 пәрәмәс чыга. Шуңа кирәк 400 грамм ит, бер суган Һәм чыгарырга кирәк. Хамшара барсында, аңлашылды. Мин теге кыйссаны сөйләп узыйм инде. Заманында теге кайткач, мисем якларында, кияү бит инде мин, кадерле кияү кайттым. Беренче тапкыр. Әйе, ну беренче тапкыр дип әйтегән, яхшы беренче тапкыр. Һәм мин нәрсә белән сөйләләр, кызык бит инде. Борыным теге яхшы исне сизә, карыйм, анда теге шул духовка инде. Нәрсәдер тыкканнар инде, мондай берләр, ул бәлеш кебек инде үзе. Карыйм, үзе бердә бәлешкә ашамаган. Уйлыйм инде эш пешмак кебек, бер үзе бердә эш пешмак, менә мондай кара. Озынча көймә кебек берләр, ул менә шундый берләр. Эсеннән сырым әйтәм, нәрсә пешә ул дип инде кызык бит хәзер. Ул ди бәрәңге тәкәсе ди. Мин инде әйтәм, тәкә дигәч хәзер күз алдына бер тәкә килеп басы ди, итлеме безгә авыл баласы инде авылда үскән булаганчык. Әйтәм, хәзер итле бәрәңгеле булса безгә нәрсә инде калганы ярый. Без аны байда ашыйбыз дип. Хәзер тәкә пешеп чыкты, исе шәп инде килеп утырдык, тәкәләрне чыгардылар дигән духовкадан. Хәзер чыгардылар да, мин теге үрелмәкче, әйтәм, юк, алай әле үреләргә кирәк түгел, аны кисәргә кирәк ди. Мәйтәм без инде эш пишмакны байда тотып ашыйбыз ди, кисмичә генә мәйтәм ярар, буларга шулайдыр инде үзләренең ниләре бардыр. Хәзер алар да байтырып кешеләр аркылыга түгел, менә байтырып кисеп җибәрделәр. Тәкәне ашып җибәргәннәр. Анда тәкә Тәкәнең юк. бөтенләй юк, аяты хәрефе дә юк. Теге мөгезе дә туягы да юк. Бөтенләй юк, совсем ит юк. Исе дә юк итнең. Яра. Шын бәрәңге генә, шат бәрәңге. Бик тәмләп кенә ашап куйдың әле. Әйтәм, каясы моның не тәкәсе. Инде тәкә дип әйтәм, тәкә дидегез бит юк ул. Бәрәңге тәкәсе икән, менә бәрәңге тәкәсе дип аңлаган бу. Менә шулар азнакай мисем якларында булсагыз, яктанышларда аңларсыз, белерсез. Минем ни кишергәнләр ди. Я, ну, шуната бик тәмле, менә бу инде аңа тәмләт киштәр бик тәмле тәм бирәләр дип әйтик без. Әлбәттә. Әйе. Булат, менә син Так, уламашсың. суган. Чыгар миңа. Эшсез тотмыйлар мине монда да. Минем дә сиңа эшем бар. Әйе, синеке инде. Үзең беләсең, мин суган турарга яратмыйм. Шулай идәгел мин астуган Бер турган әлегә. суганны вак итеп, матур итеп, Ну, шакмаклап. вак итеп, турап матур бирсәң. итеп турый белмәгәнне беләсең бит, нигәдер шулай дип әйтәсең. Һәр вакыт шулай дип, һәм һәр вакыт зур итеп турыйм аны. Әйе, шуны чыгарып атыйк менә мондан гына. Юк, Ярамыймы? юк, аны ярамый. Безнең инде төп эшләрнең берсе булган ит чыкты. Хәзер аңа бұрышта салды, суган белән диме? Синең. Минем бәрәңге туралды. Хәзер мин менә суган турау процессын сиңа тапшырсам була. Һәр вакыттагыча вак итеп суган тура дип инде мин аны хәзер эре сәкләр белән турап бирәм. Сез дә эшсез тормагыз, берәр нәрсә эшләгез. Ә мин ул арада камыр җәеп әзерләйм. Яхшы, инде сөйләшеп алып, гаилә хакында үскәндә, мәсәлән, Ландышның инде мин беләм, апасы бар, энесе бар. Идә кемгә күбрәк эшләгәдер, һәм нинди эшне, эш бүленешенчә, кемдер аш эшлә, кемдер идән жуа. Сездән кирәк булды ул яктан. Ландыш. Ничектер. Менә Бу күпмеләр кем бүлешәдер кайсы? инде шуны. Апаңмы, синме, яисә белмим анда. Ни бар име шундый дежурлык графиги дигән нәрсә. Кайбер вакытта дежурлык та бар иде. Шуны. Шулап Ул график үтәләйдеме сез? үтәләйде. Һәм энекәшкә эш тиядерме? Уникаш бит бездән 10 яшькә кечерәк, ничектер инде. Димәк, энекәшне тәрбияләү сезгә эләкте. Безгә эләкте. Күбрәгеме? Хәзер Шулай вакытта тәрбия. нәрсә белән шөгыльләнә? Хәзерге вакытта Аллага шөкер укып бетерде быел. Диплом алды. Кем инде ул хәзерге вакытта? Ну, кем? Математик. Математик.
Ой, Шикеллерек. Жылатап береме. Математик булу. Так. Яхшы, сездә мин лесен белмәм дә. Үзең сөйләсәң дә була Үземдә сөйлим әле. Менә Ләйсәннең икенесе бөтен эшләйсәнгә Әйе. йөкләнгән булган бөтен эшне ул эшләгән. Молодец, мактыйм әле хатынымны. Әйе. Мин инде олы бала булгач, бер-ике чактан ук бөтен теге мәктәптән кайта идек тә инде. Иш әзерләү юк, сразу. Юк. Ешен әзерләйдек. Ләкин мин теге беренче бала булгач, инде әни белән күбрәк өйдә башкалар инде теге малайлар инде уйныйлар инде алар. Аларның уенда уйнау гына. Шуңа күрә инде без гел бөтен эшләрне бергә эшләп, Ya ул тарихи вакыйганы сөйләгәндә Теге мин гел җүлләп тәрбия. Мин дә шуны әйтмәкче идем. тәрбия эш Эш аркылы бирелде дигән. Менә шулай бирелде дип әйтсәм. дөрес. Аллаһка шөкер. Хәзер Уңган хатын. Я бер нәрсә дә эшләтми иде. Шуңа бетмәсәң эшле. Аллаһка. Күренеп тора. Суан торыдан карап әйтәсең син. Булдымы суган? Суан шулай була инде минем менә. Мин бит ярат кеше мин теге бөтен бер ире яратам. Хәзер шушы суган турап дөрсен дә миңа таба биресең. Духовкага куя торган. Яхшы, зур. Табаны гел зуррак бирәм чөнки тәкәләрне яратам мин. Күбрәк берсен өчен. Булат, кара нинди пәрәмәчләр матур булачак. Ой. Ая. Син дә карап калдың инде. Карый. Һә без тәкәләрне насыл сөтәрүстәк, ничегрәк? Юк, пәрәмәчне бит алайрак эшләмиләр, ә менә хәзерләнде. Менә булай тип матур итеп төрәбез дә. Әйе. Ул безнең шундый бик матур. Кара кибет пәрәмәчләре кебек чыга шундый Пәрәмәч. тигез. Менә шундый пәрәмәчләр килеп чыга. Һәм тышта бик уңган бит ул. Әйе, аның ире булмагач син мактайын да иде. Камыр ризыкларын шундый да тәмле итеп пешерә. Барысын да пешерә. Ләкин камыр ризыклары бигрәк тә. Бик шәп килеп чыга. Шуңа күрә көнләшеп карагыз миңа бүген. Тәкәдә ашыйсы бар, пәрәмәч ашыйсы бар алар эшләп. Тәкә өчен кирәк безгә әлбәттә инде. Сур. Зур таба. Әйе, сидер. Менә, мондай таба җитәме? Әйе. Хәзер дуслар монда тәкәләр урнашачак, монда хәзер кыза башлаячак пәрәмәч. Берничә минуттан хәзергә тәмле көрәштә реклама. Дуслар, TMTV каналында тәмле көрәш кызганнан кыза инде сезгә төшерәм. Бездә бүген Ләйсән Гимаева һәм Ландыш Кемарҗанова үзләренең кулинар осталыкларын безгә күрсәтәләр һәм мине сыйламак клилер тапшыру ахырында. Ландыш, син күрәсең бәрәңге тәкәләрен чигрәк килеп чыга. Мин күрәм, мин бит бу бәрәңге тәкәсе дигән әйберне беләм. Кит инде. Ләкин безнең минем әни үземнең зәягыннан. Так. Ул зәягында моны бөкер диләр. Бөкре? Бөкер. Бөкре ашыйсызмы? Ава, ничектер? Ничек аба. Ләйсән, сезнең әнигезнең ягында бәрәңге тәкәсе күбрәк ашый. Бөкре ашканга караганда бәрәңге тәкәсе ашаган. Кайда ничек инде? Кайда ничек? Бәрәңге бөкресе. Әле бит аны нидән дә ясыйлар? Шәгеләрдән. Шәгеләрдән. Әйе. Насıl пәрәмәч бөккән кебегрәк. Пәрәмәч ул итле була, пәрәмәч. Бәрәңгеле була. Син бутама була, син белмәсең. Ай, бигрәк бөтен сакатлаулы миңа имәхине тәмле булсын, тапшыру ахырында тәмле күрәштә, менә тәмле ризык пешеп чыкса. Күрсәтәбезме? Әйдә күрсәтәбез менә ничегрәк. Менә тәкәләрен ничек ясыйбыз әйдә. Аласың магазиннан тәкәне. Әйе. Бәрәңге тутырасың, ит юк, дуслар, яме ит юк. Ну, исе шәп, чөнки монда бу кабатлап әйтергә кирәк, әнис белән, укроп белән бәрәңгене шул бутысына тызлыйсың да. Менә шулай Бегәсең. бөгәсең. Әйе. Көймәләр ясыйсың. Кимәләр ясыйсың. Ну, менә теге әйткән бит, иш пишмак кебеге бар, ике пишмак. Менә бу шул инде пишмак. Әле анасын әйтермен, аны кисергә кирәк, ничек кискән анысы бөтенләй аерым бер сәнгать. Бу бары тик шул якларда Камалның тиягы, Актаныш, Мөслим, якларында. әйе, Азнакай якларында пешерә торган әйбер. Безнең якларда менә шундый зур табага аны пешерә ясыйлар зур итеп. Менә өч кимә ясап куялар. Эш кимәне ничек кисәләр аннан соң? Кисәләр иде, тагын урталайга кисәләр иде. Эше кимрәк булган инде. Бөтенсе гаиләләр ул вакытта зур булган. Зур булган. Кимәләре дә зур пешерергә кирәк булган. Азраил. Гаиләләр теге бераз кичерәк, аңа күрә кимәләр дә инде кичерәгән. Замана таләпләре. Я, син салаттан ни салат ясый башладың монда? Мин теге салатның исеме бармы? Булат салат дигәннән, бу Тегез безгә белеп тора кирәк. бу салатка менә тарталетка дигән әйбер булса, син беләсеңме? Бар, әйе, ул савытлар шундый савытлар. Әйе. Минем хатын да шундый берләр белән мавыга кайбер чакта. Ул теге
Joyli. Жайлы да һәм һәрбер кешегә кайбер Айрым. кешегә әз генә бирсәң салатны порциялар белән Зурлап теге ашларга инде кайбер чакта оялалар. Әзләп кенә салып бирсәң, Юк инде оялы дигән әйтә. Ошан да бетердең инде. Яхшы тарталетка булачак. Бар. Хәзер Синең салатларга керешкәнче безнең тәкәләрне атырга кирәк Әйе, име? мин сиңа хәзер эш кушам. Хәтерем, миңа кирәк булачак гөмбәләрне турарга һәм тагын бер суган турарга. Тагын суга. Әйе, тагын суган. Тагын елыйсыларым бар Мен икән. сиңа таба бирәм. Такта. Токта Такта бирәм. һәм суган. Я сез инде сөйләп алыгыз миңа. Әйдәгез, татар җыры турында сөйләшеп алыйк әле. Сез бит безнең 6 тапкыр Алтын Барс премиясе лауреаты. Ландыш безнең 5 тапкыр Алтын Барс премиясе лауреаты. Бу менә гомумән иң беренче тапкыр сәхнәгә чыккан ел мин Ләйсәнне кем беләм, ул 2003 ел. 2003 Әйе. яшьлегем шишмәләре җыры белән. Җыры белән иң беренче гитаралар уйнап махсус булган иде, әйме? Әйе. Хәтерлисеңме ул вакытларны? Мин хәтерлим. Әлбәттә хәтерлим. Әлдәге бүгенгедәй күз алдымда сәхнә артында бик теге дулкынланып, үземнең чыгармаларны көткән вакытларны хәтерлим әлдә. Һәм инде бик шундый һәрбер Алтын Барс алган вакыт ул үзенә күрә бер бәйрәм, үзенә күрә бер Тарихи истәлек. мизгел әйе. Так, иң кадерлесе дип сорап тормыйм инде, чөнки иң кадерлесе минем белән бергә җаныкаем, җанашышын алган Алтын Барс. Дөресен генә Шул әйткәндә, алтынның бер яртысы минеке аның. һәрберсе дә кадерле, һәрберсе дә бик теге түр башында утыралар. Шулай мин дәлилләп бирә аламын шулай. Я, Ландыш, инде синең татар җыры, мин беләм, син татар җырына килдең. Йылдызлар фабрикасы аша дип әйтик инде без аны. Мин Ләйсәннән соң Әйе, 2 елдан соң чыктым. Татар эстрадасында күренә башладым. Һәм иң беренче Алтын Барсны 2005 елда алдым. Яратулар бу соңга сез дигән Җыр. җыр өчен хәтерлисең, әтәш зирдәне китерә. Әйе, Дигән кинофильмда төшкән кинофильм барыбыз да өчен- бергәләшеп. Кинофильм өчен төшерелгән Җыр иде ул. җырлар, яздырылган җыр иде. Махсус. Менә шул җыр Алтын Барс премиясенә лаек булды. Аннан соң китте. Һәм синең Алтын Барсарың кая? Сейфта, Иде. карават астында. Алаяк түгел. Безнең монда тәкәләр әзерме? Әзер шул. Әзер тәкәләрне хәзер инде дуслар кертеп җибәрергә кирәк. Мишкә Мишкә. тыгырга кирәк. Гадәттә аны теге авылда мишкә пешерәләр. Ләкин инде шәһәрдә миш без салып карамакчы, рөхсәт бирмәделәр. Эләгез миш ясамагыз, миш салмагыз, шуңа күрә бездән духовкада пешерәбез. Духовканы, әйе. Ничә градуста? Башта бер 220-дә торсында 5-6 минуттан 180 градуска кысып куйырга кирәк. Иттек. Бәдиләр, башка бер нәрсә белмиләр бу. Бәрәңге. Бисмиллаһ әйтеп тыгып куй. Достар, татар җыры фестиваленә быел 15 ел һәм инде 15 елда яңгыраган иң шәп җырлар, ягъни хитлар гына булачак һәм әлеге хитлар өчен әлбәттә тавыш бирү бара. Татар җыры сайтында www.tatarjыры.ру сайтына кирип, яисә телефон ашада сез тавыш бирә аласыз яраткан җырчыларыгыз һәм яраткан җырларыгыз өчен. Инде яраткан җырларыгыз дигәндә үзегезнең менә гомумән сезнең репертуарыгызда иң яраткан җыр бар, менә иң кадерлесе, бәлки мин дә белми торганы. Бирен астына гына көйләп мырлап йөри торганы, бармы шундый берәр җыр? Юк, Бөтен кеше әйтер иде инде. Барысын да яратам дип. Ләкин сен нәрсә дип җавап бирә? Ләкин мин яңадан яңа җырлар җырлап йөрергә яратам. Әйе, Яңа җырда. Әле син уйлыйсың, минем иң яраткан җырым алда булачак дип. әлбәттә. Ландыш? юк, анысы шулай инде. Анысы шулай. бөтен җырны яратам дисең инде алайса. Юк, яратмаган җырны ничек җырлыйсың инде? Ошамаган җырны Ләйсән дә җырламыйдыр. Ничә продюсерлар бирәләр дә менә алай. Тәк җырлыйсың, теге ошамый. Җырла, мин сиңа әйтте. Юк, алай кайчан әйткәннәре бар. Юкмы ни? Бигрәк күңелсез икән сездә. Безнең эстрадада продюсерлар шыбыркы белән әйдә җырла. Ләкин дөресен әйткәндә, минем беренче елларда шундый шулай дип әйткән вакытлар булды. Әйе, мин яратмаган, миңа ошамаган җырларны алдык та без, ләкин без аны яздырып, инде радиога, телевидениегә биргәчтен, карале бу бик тә яхшы җыр булган икән бит дигән уйлар булды минем. Шулай булды, әйме? Әйе. Син башта үзең яратмаган, аннан соң чынлап та бик яхшы килеп чыккан. Сезнең бит әле дуэт та бар иде. Илля дип бик матур итеп Безнең дуэт бар, бик матур җыр бар. Җырлыйсызмы бүген? Монда салабыз. Әйе, салабыз. Бу салатка Без гүрбә белән гадәттә өйдә менә шулай гел бергә пешерәбез менә шул булышам инде мин әйтмә. Бик вакыт суганнар тураган булам. Дип мактанып алыйм әле бераз. ирек хәтта. Форсаттан файдаланып. Әйе, тигә
Татар хатын кызлары дигән җыр. Тормыш иптәшләренә багышланган җыр инде ул. Татар хатын кызлары дип атала. Тормыш иптәшем Фарид Таишев хәзер вакытта ниләр эшли, ниләр белән мәшгуль. Балаларны ул карап калдымы? А? Фарид Таишев хәзерге көндә медик инструментар заводының Генераль директоры. зам генераль директоры. Анда бит инде миллионер әйтеп тә бетә алмыйм Күп инде. инде аны. Саты буенча. Сату буенча. Бүлек мөдире дип әйтегендә. Бүлек мөдире. Бүлек мөдире. Шулай дөрес. Утыра теге мөдире нинде креслосында сатып утырасында. Шулайрак. Шулайрак сатып утыра. Әнвәргә ничә яшь булды олы улым? 4 ярым. Һәм кызыгыз. Ләйләгә Иртә торып битен юган кем уяткан Ләйләне дип. Ләйләгә күпме? 4-сендә алла бирсә 6 ай була. О, зур үскән Зур. инде. Тәбик иткән сөйләшә башлагандыр инде. Ничә артык инде. Күптән. Гомумән икесе белән менә аерма бармы теге? Малай үстердә, кыз үстердә. Безнең теге малай үстергән юк, белмибез. Айрым бар дип. Кайсысы тынычрак иде, кайсысы күбрәк йоклый Икесе дә иде? тыныч түгел. Юк, алар булай тыныч, ләкин бик шук балалар. Икесе дә. Инде 6 айлык балам да шук икәнен беләсеңме? Беләм. Күренә бит. Ул ул. нәрсәдә күренәсең аның менә теге. Тик ятып тормый инде, Аяклары утырам куллары җырлыймы, ул ди. нәрсәдер көйлиме? Җырлый да, көйли дә, йөгереп тә йөрим ди, утырам ди. Музыкага таланты Ханысын әле әйтә алмыйм. Әнвәрнеке бар. бар. Донордан аера инде башта. Айра бугай инде. Я, безнең кызлар турында мин белсәм дә, теге халык белмидер дип уйлыйм. Конкурс уйлыйсың инде. Кызларыгызда нинди яңалыклар, җәйкенә нишләделәр? Нинди уңышларга ирештеләр? Кая җырлар, бийләр? Дип сораган булыйга. Без инде Булат белән 2 кыз үстерәбез. Аны инде бик күп интервьюларда алар турында сөйләнде. Берсенә 9 яшь була, икенчесенә кечкенә әле, бәләкәй әле 5 кенә яшь. Олысы инде үзең беләсең, бию белән бик каты шөгыльләнә. Быел менә җәй каникуллардан соң җәйгә чыккач инде Сөйләмим, бу бию хәтер коллективы белән Петербург, Санкт-Петербург шәһәренә барып, беренче урын лауреат булып кайттылар. Без инде синең белән аларның уңышларына сөенеп, дөрес итеп тәрбия бирергә тырышып, менә шулай Алга да яшәп яшәргә ятабыз. сенә менә шулай. Амин. Инде киләчәктә җырчы булырлармы, юкмы? Ну җырлыйбыз дисәләр, инде каршы килеп тормабыз ансы. Шулай. Үзләре хәрәкәтле. Иң мөһиме сау, сәламәт, бәхетле балалар үссеннәр. Дип без инде гөмбә кызларны дәвам итәбез. Я, монда Рәйсән турый башлады хәзер ит. Ит ул салат өчен салатның тизгә кыскача гына сөйләп үзәлен кирәк булачак. Ит пешеп чыкты, менә мин аны турыйм да хәзер. Майонез белән булгатам. Yo, башта моны булгатасың, башта җәясең. Бу синең каттан булачак Айрым мисалы. булгатам да, шулай җәеп салам менә шушы матур тарелкага. Так, Аның өстенә салам менә бу кызган суган белән гөмбәне. так. Һәм алар өстеннән майонез ягып, Сылап. әзгенә майонезны инде мин үзем генә якмыйм, аны сметана белән бергә кушып, яртысы каймак, яртысы майонез нәшә булгатам да, өстенә җәеп, аннан соң менә шушы консервланган фасольләрне тизеп чыгам. Һәм салат әзер. Һәм Димәк, салат синең әзер. эшең күп калмаган, тегендә тәкәләр пешә безнең. Ланышның инде монда шулай ук тарталеткаларына салатлары урнашты. Минеке дә бик гади салат. Салат дип тә әйтеп була инде. Һәм менә кечкенә генә салатиклар. Салатчыклар дип атала. Салатчыклар. Һәм синең кыздарасың калып бара, инде бу Пәрәмәч. пәрәмәч бит. Ягъни ландыш синең салатының ингредиентлары. Минем салатымның ингредиентлары бик гади була. Монда Краб. краб ите. Әйе, краб ите дип уйлыйм Ите. мин әле. Юк, ите нишләп ите, теге палочкасы түгел. Ите бар, анысы айрым, әйе. Крабовый Шуны мясо. бер 200 грамм, 100 грамм сыр, нинди генә булса да тозлы булмасын. Әйе, 2 тырнак сарымсак, әйе. майонез, укроп бизәр өчен. Һәм менә шундый тарталеткалар аласың да. Саласында шуны күтәреп кына ашыйсың Саласың да. аны. Күтәреп, син күтәреп ташый Ә син аласың. ничек ашыйсың? Мин кашык белән. Хорошо. Кечкенә генә матур Тә. бүлдереп. Культурно. Яхшы, Ләйсәннең монда инде әзерләнеп бетә. Хәзер уздыра бит минем сине, инде- уздыра. Минем бит инде әзер Булат. Нәрсә Нәрсә әзер? Кая, уздыра? моны шикелле шашыйбыз Юк, мы? айда бир миңа табаңны. Табаны бирәбез Хәзер мә? мин аны 5 минут эчендә. Менә бу Кукмараның иң шәп табаларында хәзер иң тәмле пәрәмәчләр пешәчәк монда. Пешәчәк инде кыза иң тәмле гөмбәләр. Күреп Булды, торасызмы? кызды. Сөндерәм. Безгә Сөндерә кирәк. Син бит монда эшли беләсең. Кыздырабыз синең
пәрәмәчләренне бу табалар. Әйткәнемчә, әлеге табалар безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган марка. Герман технологиясе буенча Россиядә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны интернет кибет ашада алырга мөмкин. Шулай ук моны әйтергә кирәк, аларның корпуслары бик калын. Монда бер нәрсә киеп чыкмый, бик тәмле, ыстанып кына пешә. Кәчтүрелләре дә әйбәт. Алла бирсә, бик мине каты сөендерсәгез, бәлкем бүләкле дә булырсыз әле. Тапшыру ахырында. Я, әйдә, кызлар, башласин. Әзерләп куябыз, Булат, әйтәсем килә менә шундый әйберләр. Бу әйберләрне салфеткалар сатылар. Пәрәмәчне шунда салып куябыз да, бу пәрәмәч май сындырмый. Бу ул булай да сындырмый май, бик тәмле була. Ләкин калган майнар менә шунда сынып бетә дә, аннары икенче савытка күчерәбез. Шуңа күрә тазармысыз инде сез күпкенә пәрәмәч ясасагыз да. Әйе. Гаиләгездә дә барса шундый гына. Миңа кирәк май. Так, май бар. Яле, синең монда эшләрең барамы? Минем итемне шул майонез белән, каймак белән булгатып салдым да мин. Туз салдыңмы? Майонез бар салмыйсың. Яктым дип әйтим дә, ничек дип әйтим. Җәйдем дисәм дөресрәк булыр. Шуның өстенә менә кызган гөмбәләрне һәм суганнарны салам, җәям дә. Һәм өстенә фасольләрне тизеп чыгам. Вот эшең бетте дигән сүз. Һәм бетте суынасы гына кала. Минем инде бер генә сорау бирәсем килә хәзер әлегә майдарын кызганчы. Сез бит менә гастрольләрдә җөргәндә мин беләм, Ландыш бик тәмле гайрәт ул. Нидә яратам? Син инде бик ит ашамыйсың менә гастрольләрдә менә туклану манерасы дип әйтикме сезнең менә. Ландыш инде ул ашы юк. Мин бөтенләй берендә ашыйм. Сайлан. Акча жәлләми бер кашан да гастрольләрдә. Тәмләп Аяк тимәйин, мин теге бер рестораннарда гына Акча жәлләми ул тәмле берләр. Гомән теге итләр ашыра курыкмыйсыңмы якларда, ниләрдә? Юк, алай ук инде мин теге шикләнгән кафеларда дип әйтим инде, ниләрдә ашаган юк. Теге вакыт белән сыналган кафеларда. Әйе, күп йөрибез бит. Шуңа күрә белгән җиргә генә туктыйбыз. Шулай дисәң. Шулай инде, шулай. Билсән Мин бераз андый җирләрдә шикләнәм, дөресе шул. Ләкин итне бик яратам. Өйдә дә күбрәк ит ризыклары пешерүгә тырышабыз. Ансы хак. Шуңа күрә Итне дә инде белгән җирдән сатып алабыз. әйе белгән җирдән Авыллардан сатып алалардан гына. Хәзер бит теге бик куркыныч ит алырга да мала, әйе. Шуга таныйлармысың ит алырга килгәндә? О, менә махсус сезнең өчен дип әзерләп куйдык менә бу. Ит ботын дип әйтәләрме, яисә? Без авылдан алабыз күбрәк. Үзегез белгән кешеләрдән. Белгән кешеләр. Аңлашылды. Я, инде майын кызганчы тагын бер генә имтихан безгә гадәттә кемнәр безгә кунакка килә алар? Җырчылар гадәттә дуэт белән әгәр дә дуэтлар булса. Уңган кызлардан, уңган ирләре турында җыр. Киттегә кайсыгыз башлый? Татар хатын-кызлары дип атала бу җыр, әйме? Айдар Тимербаев язды. Әйе, без бу җырны бит инде бик озак сайладык, шулай бит. Безгә инде дуэт җырлау теләгән күп бер унлап Җирләрендә, әйе, безгә унлап бик җыр күп предлагать җыр карадылар, тәкъдим иткәннәр, ләкин безгә сүзләре дә халыкка ошый торган булсын, киде менә шул күңелгә ята торган Мәгънәле. булсын, ирләр безгә дә ошасын дип тырыштык инде. Ошамый кая инде ул. Көненә бишәр тапкыр тыңлыйм, ул җырыгызны. Әйдә. Ләйсән тыңлаталар инде. Тыңламый кара. Бәгъркәем дия сөюләремне сөйләп, озатам иртән иремне хәерле юллар теләп. Сагынып көтәм кайтуларын, тәмле ашлар әзерләп, ник сөймәсен мине ирем, яши белгәч кадерләп. Гомергә дә сүрелмәс суе безнең нурлары, өзелеп сөя белә шул татар хатын-кызлары. Гомергә дә сүрелмәс суе безнең нурлары, өзелеп сөя белә шул татар хатын-кызлары. Ләргенә яратмыйсың инде шундый җырлардан соң. Ничекләр генә яратмыйсың инде шундый җырлар җырлап торгач, инде Әсине кайткач Фәрит кочаклар, яме? Тапшыруны дөресрәге караганнан соң. Һич шиксез. Я, без кыздырабыз хәзер монда. Беренче пәрәмәчләрне, Ләйсәннең тәкәләре инде әзер була, монда берничә минуттан эштә тәмамланыр дип уйлыйм. Һәм инде нәрсә килеп чыкканыбыз барысында бергәләшеп авыз итәрбез дуслар. Мин һәм дә кызлар сезгә әйтербез тәмнең ничек булганын. Хәзергә тәмле көрәштә реклама.
Dostlar, nihayet min kütken mezgiller kelip җитте, якынлашты. Беренчедән күптән күрәсе килгән сезне безнең аш бүлмәсендә, сезне һәм сезнең ризыкларны тотып карыйсы килгән. Я, әзерме? Кемнеке? Әзер беренче. Икебезнеке дә әзер. Мин менә берсен калдырдым кисмичә. Чөнки телевизор караучыларга күрсәтергә кирәк, ничек бу. Тәкәне булай гына тотып пул белән генә ашамыйлар, аны кисәләр беренчедән Әйе, наша орталайга кисәбез дә. Әйләндерәләр. Икенче Беренчесен тигезләп бүләбез дә. Карап тор. капкашына дигән, капкашына бәрәңге тигезләп бүләбез. Менә шулай. Май күп итеп. Бөтен акмай салган. Жәлләмичә, ак майны. Сездә теге бекерне шулай эшлиләрме? Эшлиләр. Или булай гына ашыйлармы? Юк. Менә шулай. Бездә дә шулай. Шулаймы? Менә шушында. Бер зәйгә барасы булыр Коябыз. инде, бекере ашап кайтырга. Килегез. Булды. Иншаллаһ, бетте? Апара мөмкин. Димәк, әзер салат әзер, пәрәмәчләр әзер, тартелекларда салатлар шулай ук әзер, аны куя куеп торсаң да була. Так. Әйдә, мин инде зур түземсезлек белән көтәм. Кайсыгызның беренчедә. Икебезнекен дә бер юл ашасаң. Бер юлы ике кулга тоттым. Әйе. Тәкәдән башлаган ди. Тәкәләр килегез әле монда. Андыш. Менә теби ягы тагы да тәмерәкләрне алсын бер тәмәле. Син дә кап кара шундук. Әйдә киттек. Мин карап торыйм. Ләйсән Гимаевның айысын карап та. Ничек? Пешкәнме? Пешәме? Телегезне тапыгыз. Мәк салат аша. Сүз белән әйтеп бетерә торган түгелме? Наша башта мин дә теге капкалаган им итсез генә әйберне темчерәк булыр дип әйтеп тәкә. Тәкә ите кирәк түгел. Букалыкта башта мин. Сиңа булса алайсам мин аны тарелкага салам. Әйе, салайым да. Шулай итеп. Так. Бу салатның исеме бармы? Итте салат дисәң. Ландыш, нәсенә кап кара шунда гына. Бер юлы. Әсән шәп булган. Миладышка айрым. Бик тәмле. Йо, без инде монда бер нидән. Ничек? Тәмле. Бик тәмле ләсән. Ашарлык? Ашарлык кыламыз. Бик туклыклы салат. Бик туклыклы. Итле. Һәм бик тиз әзерләнә торган шабит. Әгәр дә әйтим шыпсас. Ай, хатын молодец булдыргансың, ну шәп. Яланды, шәдә, синекендә кап карыйк. Без инде монда сәгатьләр буе мактанышып утыра алабыз. Ләйсән сиңа да пәрәмәш. Сиңа бәләкәйрәк пәрәмәш. Мин менә безнең Йо. миңа карап торганын алдым. Ашлаймы? Мин зуррагын алмакчıyım. Үземә. Бисмилlah. Шәп булган инде. Тәмле булган. Мен иткә ризыкны яратам. Теге майы да күп түгел. Аның майы юк. Сиңа беткән? Шулпалы. Шулпасы бар. Миңа Шулай бик шәп. рецептта бик зак түгел. Юк. Бик тиз. Хәтти һәм гади. Раз, бетте китте. Я салатында ашап барызмы? Әйдә. Тегедә. Ландышның тарталетларындагы салатларын җыйды. Йомшак һәм беләсең кәне бу кәмен сыры салатларын бик яратам. Сырына бу. Мен көн сайын ашыла торган салат бар. Икесе дә. Бик тәмле, молодец. Барлык ризыкларыбызда бик тәмле булган кызлар. Ну, тәмле көрәш булгач, инде хәзер берегез җиңәчәк дип уйлыйсыз инде сез. Әлбәттә инде хәзер митәгә. Ләйсән җиңде дисәм. Дөрес булмас. Ландыш җиңде дип әйтсәм, мине юк итәсе бар бит ландыш. Шуңа кызлар юк, миңа икегезнең дә ризыклары бүген бик ишады. Бик тиз, бик җәһәт кенә күрсәттегез рецептлар, бик җиңел рецептлар, ләкин шул вакытта бик туклыклы. Һәм инде безнең халык рәхәтләнеп ясый ала торган, ашый ала торган рецептлар. Шуңа күрә икегезгә дә бик зур рәхмәт. Һәм бүген дуслык җиңде дип әйтәләр. Дуслык җиңде кызлар. Гомумән мин сезгә инде зур рәхмәтләр әйтеп, әле тагын бүләккә тапшырасы бар бит әле сезгә. Безнең яраткан генераль спонсорыбыздан менә шундый табалар, тоткалары да бар. Рәхәтләнеп пешерәсезме, кыздырасызмы? Безне кунакка дәшәсезме? Үзегез генә сөйләнәсезме? Ансы инде сезнең эш. Иң мөһиме безнең эш сезгә бу табаларны тапшыру Кукмара металл савыт заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән. Рәхмәт бик зур. Ләйсән, сезгә дә рөхсәт итегез шундый табаны тапшырырга. Калып кайтыгыз игезгә. Тормыш иптәшегезне сыйлагыз. Ярыймы? Булатыгызны сыйлагыз әйе. Шундый тәмле ризыклар белән, әлеге табалар белән гаиләгезне. Рәхмәт. Рәхмәт безгә, рәхмәт
Тәмле көрәшче һәм спонсорыбызга да бик зур рәхмәтләрне ирештерәбез. Әгәр дә ки бу рецептларны күреп өлгермәгән булсагыз, сез аны Ирек мәйданы газетасыннан укый аласыз. Шуның белән бүгенге тәмле көрәш тапшыруы тамам. Һәммәгезгә игътибар өчен зур рәхмәт. Зур рәхмәт кунакларыбызга килгәннәре өчен, тәмле ошатканнары өчен. Әле тагын киләчәктә көтеп калабыз сезне. Хәзергә исән сау булыгыз, тәмле ашык, тәмле көрәшне күзәтеп барыйк. ТНТV каналында. Сау булыгыз. Сау булыгыз.